Суны өреп ішсәң дә шулпа чыкмас ди татар халык мәкале. Шулпа чыксын өчен бераз гына аш бүлмәсендә тырышырга кирәк. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм әйдәгез бүгенге кунагыбызны дәшигәле. Каршы алыгыз телевизион алып баручы минем коллега һәм җырчы Эльвира Фазлиева. Сәлам Эльвира, һәм иде соңгы вакытта мин әйтеп узыйм, менә безнең ТМТV телеканалында ул Аида тәхәллүсе астында чыгыш ясый. Менә мисала Эльвира дип дәшимме, Аида дип дәшимме? Әйдә Эльвира дип. Ничек дәштең дә була? Эльвира булсын. Так, Эльвира. Ой, көчтән эшләрне без бик яратабыз, балакаем дип әйтте дип. Так, әйдә менә монысына башлыйк. Тәмлесен. Бу торт. Торт. Үзем пешермәдем ки. Үзең сатып алдың. Үзем сатып алдым. Үзең сатып алгач яхшы. Так, бик тәмлегә охшап тора, без моны чәй эчәрбез. Безгәдер бит бу. Так, монысы аңлашылды. Мин тәмле бирләрне иң беренче үзем алып куям. Country дигән, country кемнәр белми, авыл дигән аңлатам әле. Кайда шул авыл җирендә гән. Инглиз телендә шулай кебек. Аха, һәм бу балерина. Былай гына балерина алып килмәдем. Бу безнең клипның, әйтим шулай, безнең клипның символы. Аха. Балерина. Бу кайсы клипның? Безнең клипны күргәнең бармы? Айдага багышланган. Ул балеринадан башлана. Менә шуныкы. Нишләп балеринадан дип нигә сорагансың? Нишләп балеринадан? Чөнки мин балага узган вакытта балерина рәсеме ясый идем. Аида үсеп җитә башлагач, гел балерина сыман бии башлады. Я балерина дип шулай бии иде. И анарсын клипны төшерә башлагач, инде уйлый башлагач, нәрсә төшерим икән дип, как раз Марат аранжировкасын ясаган иде ул җырга. Марат Мухин. Марат Мухин. Мин машинада тыңлап барганда, шулай менә күз алдыма килде, балеринадан башлансын дип, менә ул бии башласын дип. И шулай итеп ул менә безнең символ булып калды. Яхшы. Ну, булар икесе әлбәттә балериналар торт ашамый. Дөреслектә шулай бит. Икесе дигә туры килә торган вертә ул. Ну, менә шундый контрастлы безнең бүген тапшырыгыбыз булачак. Эльвира, мин сиңа әйдә тапшыру башында ук аңлатып куйым. Безнең тапшыруның шарты шулайрак. Безнең телевизион тамашачыларыбыз рецептлар юллар, бик күп рецептлар. Шуларның берсен бүген без сиңа тәкъдим итәбез. Без элегрәк ул нәрсә пешкәнне инде алдан күрсәтә дирек. Менә шундый рецепт, менә фотосын, син шуны әзерләргә тиеш буласың дип. Хәзер кагыйдәләр бераз гына үзгәрде. Хәзер без сиңа монда продуктлар, ингредиентлар тизеп куябыз. Син шуларга карыйсың да, мин әйтәм, нәрсә пешереп була булардан. Үзең шамалап, теге интуиция, ичке тоемлау хисенә таянып, нәрсәдер әзерләргә тиеш буласың. Тапшыру ахырында, әле бетмәде, яртысы гына булды. Тапшыру ахырында, әгәр дә син менә әзерләгән ризык, нәкъ шул, мин сиңа ахырдан күрсәтәм бит инде фотосын. Аны фотосы бит инде бар. Әгәр шуның кебек килеп чыкса, димәк тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге Кукмара табасы сиңа бүләккә. Әгәр дә юк икән, табасыз китәрсең, бу табаны шул рецепт юллашуга без озатабыз. Менә шулай. Барысы да бик гадел миңа калса. Ну, сезгә авыррак булачак инде. Авыррак булачак. Шуңа Эльвира, мин сиңа уңышлар теләп калам. Бәлкем урыны белән мин ярдәм дә итермен. Һәр хәлдә миңа бик ярдәм итәргә ярамаса да. Кыскасы сиңа уңышлар һәм тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Я Эльвира менә бөтен ингредиентлар һәм бу ризыкны пешерер өчен кирәкле нәрсәләр дип әйтик, менә өстәлдә. Менә алдыңда нәрсә пешереп була булардан. Монда бик күп рецептлар пешереп була. Мин менә хәтта беләм. Мәсәлән, монда жульен пешереп була, әйме? Жульен менә монда искиткеч жульен чыгар иде. Ну, бездә савытлары юк жульен өчен. Кастрюль тора. Юк шул менә, юк. Менә ансы дөрес. Тушить итәргә буладыр моны. Ну, тагын тушитергә тәмле аш чыгар, әйме менә теге. Шундый егетләр ярата, авылча. Син кайсы авылга кайтып җирдең? Син авыл кызы түгел, син шәһәр кызы. Әлмәт шәһәреннән ул безнең Кәшер авылында. Кәшер беләм, ерак түгел. Димәк, менә шундый шун теге ирләр ярата торган аш, ләкин тушить итсәк була инде, менә бит монда инде бар сливки да бар. Ләкин монда беләсең, менә монда бер бар. Так. Моның нәрсә икән беләсеңме син? Блендер. Блендер, Менә бу блендер белән. Алайса без аш пешерәбез инде. Шуңа охшаган. Нинди аш? Ну,
Менә Хәзер современный ош, крем ош диләрме? менә син фигураңа карап торсаң, син шул көнгә бер тапкыр шул крем ашны ашаган, кешегә охшагансың. Ну, ашыла мәгълүм кәләмә. Мин ипи ашарга яратам. Ике тапкыр ашыйсың. Ярар. Юк, ипи ашарга яратам. Ипи? Әйе. Пицца ашарга яратам. Теге күп ашыйсың, менә моны хәтта ашыйм инде мин андый. Ярар. Димәк, нәрсә әзерлисең? Мин белмим, бәлки малай түгелдер, бәлки монда башка нәрсәдер. Нәрсә әзерлисең? Крем ош. Крем аш, әйдә. Крем аш булсын, ярар. Чынлап та монда башка әйбер булса, Су бармы? бар. Крем ашны булай гына әзерләмибез. Аның шулпасы тәмле булсын өчен нишләргә кирәк? Ит пешерергә. Ит пешерергә кирәк. Сен тулайым пешерәсең менә. Тың икегә кисәсең. Икегә киссәң дә була. Икегә киссәң мин каршы түгел. Бәлки малай тизрәк пешеп чыгар. Мин инде. Кайсы пычакны алырга? Кайсы? Тукта, син Эльвира, монда куя аласың. Монда куймасаң да була. Әйтеп киссәң дә була. Әйтеп, ярар, үзем булышам инде монда. Әйтеп кисәбез дә. Үзем эшләйм инде. Юк, үзем эшләмим. Сен күрсәтәм менә булды. Бездә теге монда шикләнергә ярамый теге, икеләнергә. Шалт, алдың, эшләдең, куйдың, бутта китте вәссәлам. Әйдә, без аны озатабыз. Һәм беләсеңме нәрсә, мин сиңа бер эш кушам. Син гөмбәләрне ничек пешермәкче буласың? Без аны блендер белән безгә аларны ваклыйсы булгач, дөресрәге блендерлы ваклыйсы булгач, бераз гына кискәләп тә салырга кирәк булачак. Шуңа күрә эшен бетереп куй. Эшли торыйм мин әлегә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры турында үземнең сүзләремне әйтим әле. Шуннан да татар халкы бик яраткан Кукмара металл савыт-саба заводының менә бу табалары, кастрюльләре, казаннары, анда шуеннары дисеңме, нәрсә генә юк, аларның фирменный кибетләрендә. Менә Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сынаган савыт-саба. Үзебездә Россиядә Кукмарада җитештерелә. Әлеге савыт-сабаларны беләсең килсә, менә кибеткә бармыйча интернеттан сайлап, менә мин сиңа әйтәм әйме, интернет заказ белән дә безгә кайтартырга була. Хәзер бик актуаль тема, бик җайлы, бик актуаль тема. Вәт, шулай фирменный кибетләр бар. Кукмарада җәмәгать бар Казанда кибетләре. Аның беренчесе ачылган Павлюхин урамы 114 адресы буенча, аннан соң Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Аннан соң киттек Квартал якларына Мусин урамы 23Б. Аннан соң ачылды Сосгородта Ленинградский 27 адресы буенча. Бу бәхетле сәүдә үзәгенең беренче катында шунда урнашкан. Аннан соң ачылды әле ул күптән түгел Царёвада. Менә инде 5нче кибетләре. Барасыз да өегезгә теге тиеп кайтасыз, багажник тутырып кайтасызмы, кулыгызга аласызмы? Менә мин ул кибетләргә биергә бик яратам. Менә мин анда кирсәм, мин бөтен дөньямнан там мин теге хатын-кыз кебек генә табаларга әйберләргә карамыйм, мин карыйм теге актив ял өчен менә бакчада, казан анда, төрле мангаллар дисеңме, шулай коптилкалармы, менә мондай бөтен нәрсә бар инде. Мин өземне казан. Табалар, матур әйберләр карап йөрибез. Иң мөһиме төрле төстә бит әле ул. Әйе, хәзер төстәре генә юк. Рәхмәт безнең генераль спонсорыбызга, Кукмара сәүдә маркасы. Туры микән? Ничек тә ярый. Эльвира, безнең монда беләсеңме, безнең бераз гына сөйләшергә дә кирәк, эшләп сөйләшергә кирәк. Менә мин синең белән гомумән әле менә теге беренче менә шулай күзгә күз карашып сөйләшәм. Һәр хәлдә мин синең белән эшләгәнеңне телевизорда да, һава торышлары, теге яңаклар сөйләгәнең дә инде коллега икәнен дә беләм инде. Һәм шулай мин сине җырчы буларак та беләм, менә җырларың чыкты. Язмышымны да әлбәттә без инде ишеттек, беләбез ул әйберләр турында, ул вакыйгалар, ул фаҗигалар турында дәйме. Бүген без бераз сөйләшеп алабыз синең үзең турында, менә синең балачак, гомумән син кем, кайдан син, менә әйттең инде Әлмәт дибеме? Әйе. Менә без таныш түгел ди, әйдә. Үзең турында презентация. Менә безнең телевизион тамашачыларыбызга. Мин гади гаиләдән. Мин эшче гаиләдән, минем әтием заводта эшли, әни. Әтием водитель булып эшләде гомер буе. Әйе, әнием котельныйда оператор булып. Бу нидә инде? Ну, нефть өлкәсендә. Юк. Татнефть монда сүз буларга тиеш. Интеге мөһим сүз. Татнефть. Юк. Юк. Ничек Әлмәттә торып Татнефттә булмады? Алар Әлмәттә торалар, әтием белән әнием. Без гаиләдә 3 бала булып үстек. Так, кемнәр бар синең? Ике абыем, бер ул абыем ул Әлмәттә шулай яши, үз гаиләсе белән, тормыш иптәше белән 2 бала үстерәләр. Икенче абыем кызганычка каршы бик яшьли вафат булды. Фаҗига булды. Әйе. Кызганыч булган икән монысы бер. Әйе.
Һәм син инде типчек кыз. Әйе, мин иң кешесе. Иң яратканы. Шулай Көтеп алынган кыз. Буладыр инде. Так. Анда син укыдың. Әйе, әлбәттә мәктәпне бетердем. Моктама дигән рабочий поселок. Беләм, мин Мактаманы беләм. Әйе. Ул якларын Шунда беләбез. мәктәпне бетердем. Шунда ук мин экономический факультетта укыдым. Әлмәттә инде. Әйе, Әлмәттә. Ага. Казанга күчеп инде заочныйда укып, шулай Әлмәткә кайтып йөрдем мин. Ого. Күбесе мине аңламыйлар. Нигә Казанга күчеп яшәмәде диде. Әйе. Ну, миңа шулай җайлырак булды. Яхшы. Аннан соң не син телевидение, журналистиканы кирип киттең син. Хәзер кастингка барыпмы? Казанда яши башладым. Казанга күчеп килдем. Официант булып эшләдем. Ну, әйбәт. Әйе. Акча кирәк. Акча кирәк. Мин шуның берсе дә начар дип әйтмим. Шулай торганнарсын Әлмәткә бер кайткан идем дә, не әйтәм, менә монда конкурс узачак ди, Мисс Әлмәт конкурсы. Әйдә барасыңмы дип әйтәм. Барыйм әле. Шулай торып, шул конкурста җиңеп, инде СТС каналдан редактор хатырышын алып барырга тәкъдим итте. Ул вакытта әле. Әйе. Шулай торып, мин үземә максат куйдым. Казаннан Әлмәткә кайтып йөрим дип, хатырышын алып барыйм әле дип шулай опыт. Тәҗрибә, әйе. Шулай торып, кайтып йөрдем 2 ел. 2 ел эшләдең син анда. 2 ел Әлмәттә хатырыш алып бардым мин, әйе. Аннан соң Шуннан соң инде укуны тамамлагач, әни белән әти инде брат, что бурга кирәк, серьезный эш булсын инде дип, минем инде образованиедә экономический. Әйе. Шулай торып, Зур компанияда. шулай торып мин була страховой компанияда эшли башладым. Бик шабытмады инде. Монда кешеләрне клиентлар табарга кирәк инде, ме? Алай да әйдә әле, йортыңда. Канцелярский отделда идем. Шулай торып мин официант булып та эшләп йөрдем төнлә, акча җитмәгәч инде. Аннарсын ничек булды әле ул? Минем хыялым иде инде телевидениедә эшләргә. Бар, үзеңне күрәдер телевидениедә. Әйе. Иш. Шулай торып мин күп кастингларга йөрдем. 5 тапкыр барганмындыр, мин хәтерләмим дә инде. Ничектер булып чыкмады, алмады ул. Аннан соң барыбер үз дигәнем, Әйе, барыбер менә ирештең. Бөтен ниләрне җыйдым да, бөтен записларны, портфолиоларны җыйдым да, турыдан приемныйга килдем Миләүшә Ләбимовна янына. Ша, или сез мине бүген аласыз. Эшләргә или ша. Мин кайтып китәм Әлмәткә. Һәм шулай итеп алдылар. Алды Миләүшә Ләбимовна мине, әйе, шулай менә урамнан килеп кергән кызны алды, мин аңа бик рәхмәтлемен. Дүшәмбе көнне атнага бер тапкыр мин хатырышын алып бара идем. Шулай итеп мин 2 ел эшләдем. Страховой компанияда и телевидениедә хатырышын алып бардым. Әлегә теге постоянкада түгел әле ул вакытта. Постоянкада түгел идем, әйе. Шуннан соң мин страховой компаниядан китәргә булдым. И сюжетлар төшерә башладым иртәнге программада. Микрофон тотып инде. Дуслар, без сезнең белән хәзер Декабристлар урамында, менә монда карап торасыз, әле генә бер машина, икенче машина куып җиткән, тоткан, Күбрәк мин моторлык турында, мода турында сөйләдем. Әйе, мин шундый темаларны ярата идем. Fashion, beauty. Әйе. My beautiful body. Яхшы. Шулай торып, рәхәтләнеп, сюжетлар төшердем. Миңа бу Әкренләп. Ошады, әйе. Инде Сине таный башладылар инде аннан соң. Демәсез инде мин. Ну, бөтен телевизион кухнясын мин Белдең, аңладым. Бу барыбер ведущий буларга кадәр моны белергә кирәк. Нәрсәдән, ничек нәрсә башлана, нәрсә барыбер инде бу иң мөһим әйберләр. Шулай итеп, анарсын инде кастинг уздырдылар баш ведущийга инде, основной ведущий. Әйтеп алып барышы. Әйтеп алып барышыга. Яңалыклардан соң. Шул кастингны мин уздым. И анарсын инде декретка кадәр хатырышын алып бардым, әйе. Хатырышын алып барып инде. Сюжетларда төшердем. Әйе, аннан соң син кияүгә чыктың. Кияүгә чыктым, бала таптым. Җырлый башладым аңарчымы? Декретка чыктым, җырламадым әле мин. Юк. Юк. Декретка чыккач 10 айдан соң, әйе, айдыга 10 ай булгач мин
кастингка бардым вызов программасына. Менә хәзер алып барам инде 5 ел вызов 112 программасы. Монда теге җыен ДТП, МТП, ШП. Анда да болай гына алмадылар. Кастинг үтәргә туры килде. Күпмесен гомер эшләмәсәң дә телевидениедә барыбер кастинглар узарга туры килде. Демәк, син хәзер тулайым шунда гына эшлисең? Әйе. Ниләр инде элеккеге, менә шул каядыр. Официант, страховка, алар булды. Аларга әйләнеп кайтты, юк? Алары артта калды. Булды, ярар, аңлашылды. Ярар, анасын инде җырлауга килеп керәбез без. Җырлау, менә җырлау каян килде сиңа? Мин бит инде беләм, син әйттең менә музыкаль белемем юк дидең, музыкалкага җырмәгәнсең. Мин уйлаганым инде бөтен кызларның гадәттә тияниләре, теге вай музыкалкага бирәләр, һич югы 5 класс укыйлар инде. 5, 6, 7 фортепиано, вокал. Шулай. Каян аңладың җырлар кирәклеген? Мин бәләкәй чактан ук җырларга ярата идем инде. Музыкальное образование юк, ничектер музыкаль белемем юк. Юк, син борчылма, теге музыкаль белемем юк дип теге Beatles кеме беләсеңме син? Пол Маккартни, Джон Леннон икесенең дә музыкаль белеме булмаган, аның каравы. Мин инде менә 4 ел почти вокалга йөрим. Вот, менә җырларга. Һәм җырлар яздырасың, шулай бит? Әйе, җырлар яздыра башладым әкрен-әкрен генә. Моңа инде мин Айдар абыйга рәхмәтле Тимербаевка, Марат Мухинга, шулай итеп мине шулай урамнан килеп кергән кызны куып чыгармаган өчен шулай. Син татарча җырлыйсың, кара әле монда бит әле. Уйлаганың юкмы русчада җырлап карага? Син бармы русча җырларың? Юк. Юк. Хәзер бит инде русча танылу миңа калса тагы да җиңелрәк кебек. Мин юк, безгә җибалар кирәк, кашык белән. Безгә җибалыйк әле. Бер мин ярдәм итәм, монда миңа якынрак. Ничек уйлыйсың, Эльвира? Чөнки хәзер бар TikTok, Spotify. Ой, ничектер мин TikToklардан җыраграк. Instagramда булам инде. Зря. Хәзер TikTokта беләсеңме төрле мимасиклар теге 30 миллион кеше җыя икән, кайбер подписчиклар нәрсәдер җүләрләнеп. Аңлап бетермим мин шундый җүләрләнүне. Юк, мин дә аңлап бетермим дә аны, ләкин нәрсә булып бетәр инде. Дөнья нәрсә булып бетәр? Әйе. Яхшы ярар. Вот. Синең беренче җырың булды? Бер күрүгә. Мәхәббәт турында инде. Мәхәббәт турында кыз кешнәсе турында җырлый инде. Мәхәббәт турында. Бер күрүгә гашык булдым, мин сине яраттым. Әйе. Айдар бин Хаҗев сүзләре. Матур клип төшердек. Һәм аны хәзерге вакытта күрергә мөмкин ТМТV телеканалда һәм дә инде YouTube'та. Менә, пожалуйста, кирип карыйсыз. Ну, анда хәзер җыйра кирәк, Эльвира Фазилова дип түгел, Аида дип. Аида инде ул безнең кызының тәхәллүсе, шулай бит? Әйе. Мин хәтта күрдем, кулыңда да син язгансың менә монда. Әйе, истәлеккә шулай калдырдым. Истәлеккә дип. Без ул теманы гомумән тиябезме, ул темага кагылабызмы, юкмы, менә ул беләбез инде бик зур фаҗига синең гаиләңдә менә. Ничә яшьтә иде ул вакытта? Аидага. 4 яшьлек иде. 4 яшьлек вакытта менә анда фаҗига булып. 6 яшь булыр иде. Гомумән мин моны хәтта сөйләшергә дә миңа бу әйбер турында бик авыр, Ходаем күрсәтмәсен беркемгә дә. Хәзер вакытта син менә аның истәлек дип, аның әле хәтта сторисларга да чыгарасың кебек, шулай бит? Әйе, күбесе мин ачуланалар инде. Әйе, ачуланалар. Мин кемдер әйтәдер, психологка да барырга кирәктер дип, әйме? Күбесе әйтәләр. Син барганың бармы чынлыкта менә бу әйбер? Әйе, барганым бар. Тик үзеңнән җибәрергә кирәк диләр бу ситуацияны, шулай бит? Җибәреп булмый, бер психологта булыша алмый, бер кемдә булыша алмый. Шуның белән монда син бар тик кирәк дип көн саен уянып шул турда уйлап яшим инде. Юк, яшәргә кирәк. Мин үземә теге мин психолог түгел. Монда миңа калса, син үзең генә барыбер бу ситуацияны чыга аласың. Син үзең генә җибәрсәң, миңа калса шулай. Бер сүз дә юк, теге кирегә кайтып булмый, вакытны үзгәртеп булмый, үзеңнән җибәреп, мин дә тәмит Ходаем күрсәтмәсен, үземдә теге эш кызат исе буларак, Аллаһ сакласын дип беркемгә дә менә күрсәтмәсен. Бу үзенә бүген бер сынау булган Аллаһ Тәгаләдән, шайтып кабул итәргә кирәк. Дип уйлыйм. Кабул итәргә кирәк, түзеп яшәргә кирәк инде. Әйе, һәм алга таба яшәргә кирәк. Алга таба яшәргә кирәк. Иҗат итәргә. Шулай бит? Алла бирсә. Юк, менә тәхәллүсен алгансың инде Аида дип. Хәзер син Аида булып чыгышасың концертларда да. Каршы алыгыз Аида. Фазлиевамы? Просто Аида гына. Просто Аида. Бу инде Аида бөтен кешенең исендә калсын дип, бөтенесе белсеннәр дип, шулай мин хыялланган идем, Аида җырчы булыр дип, Аида сәхнәгә чыгар дип. Шуңа күрә
Сен аның хыялын үзеңдә хәзер дәвам итмәкче буласың. Булды, аңлашылды. Менә мин шуны гына беләсем килгән иде. Я, Эльвира. Эльвира Аида Эльвира. Безгә хәзер, менә монда инде ит хәзер бит пешеп чыгачак. Безгә менә бу гөмбәләрендә бигрәк тә безгә менә бу бәрәңгене берничә өлешкә генә кисеп, әйдәл бүлеп, мин сиңа хәтта ярдәм итә алам. Так, без моны алып куйган монда. Ләхә кирәк түгел. Миңа бер пычак бир. Һәм сине эшләргә өйрәтәм. Кухняда ничек эшләргә кирәклеген. Кухняда бик тиз эшләргә кирәк. Әгәр дә инде бигрәк тә ирең аш булса, яисә үзеңнең аштан катасың килмәсә менә шулай итеп, кулларны пешереп алырга була бераз гына. Пычакны теге тутырга кирәк. Хәтта ваклап бетермә, без аны бары ваклыйбыз. Блендер аны барыбер ваклаячак. Син бит инде крем суп ясым дидең, шулай бит? Мин әле вогракта турыйм. Бу минем минус. Мин озак эшлим кухняда, вак турыйм, мотор ясарга тырышам. Мин аңладым. Эльвира, мин аңладым. Ни өчен син ябык? Син теге әкрен зак эшлисең, уже йокларга вакыт җитә. Ай, всё, ашамыйм. Пешеп беткәнче Пешеп беткәнче су эчәсең дә ятасың йокларга. Ай. Юк, мин гел мотор булсын дип тырышам. Алай булмый. Яра, син шәхси тормышың белән сөйлисеңме, юкмы? Хәзерге вакытта шәхси тормышыңны тамашачыларга чыгарасыңмы, юкмы? Сарыга ярыймы ул турыда? Ярый, әлбәттә. Әйе. Син хәзерге вакытта кияүдәме? Менә монда хәзер кемдер карата. О, кара нинди мотор. Кияүдә түгел. Мотор. Туташ ханым. Син теге туташ ханым дип хәзер димәк, син туташ дип эндәшергә була. Кидә түгел, минем йөрәгем буш дисең инде. Синең ярар, киләчәктә син бит бары тормышны күрәсеңдер берәр. Юрат белән. Шулайдыр бит дип уйлыйм инде. Нинди булырга тиеш ул иде? Нинди булырга тиеш? Менә синең хәзер инде бар үзеңнең сәдибәт әрәле стандартларың, шулай бит. О, безнең бик күп булган әле бу. Юрат нинди булырга тиеш? Шундый булырга тиеш, мондый булырга тиеш. Шәп булды бу, шәп булачак. Без моны сынаңна салабыз, яме? Әйе, менә кыскача гына ярат. Менә синең күңелеңне яулый алырда Юрат нинди булырга тиеш? Беренчедән ул акыллы булырга тиеш. Бит дигәч акчалы булырга тиеш. Ансы да мөһим. Акыллы булса акчасы була дисең. Әйе. Акыллы теге профессор берәр нинди. Университетта укыта торган. Эшли торган булсын инде. Идә утыра торган, идә ятып телевизор карап. А может ул тиктокер да? Булмасын. Идә ятып эшли торган. Юк, тиктокер булса мин аның белән сөйләшеп тә тормыйм. Сөйләшмисең дә. Юк. Димәк, тиктокер булса интеллект дәрәҗәсе димәк аның. Юк, алай итәсем килми инде, обижать итәсем килми. Төрле кешеләр була. Димәк, ул солидный Юрат булырга тиеш. Солидный, акыллы, мине ярата торган, мин аны ярата торган. Балалар ярата торган. Балалар ярата торган. Тукта ярата дигәннән бу бит безгә беләсезме? Бу безгә ахырдан кирәк булачак. Без моны ашка салмыйбыз. Без моны мөгаен бизәрбез. Моны бик күп биргәннәр. Моны хәтта кирәк түгел. Әйдә булыш. Тәме чыксын өчен бер икән атабыз менә. Икәнсез мин сиңа. Шулай бит. Бездә топ салсак була. Әйдә, турагансың бит инде аны. Ярый, безнең авылда барысы да. Ярата торган, акыллы, ярата торган, эшли торган, балалар ярата. Мин син ярата торган. Всё, менә андыйлар булса, рәхим итегез Instagramдагы аккаунтына, директка язып була. Шулай бит. Әйе. Булды. Всё, сине кияүгә бирдек. Ярар, җәмәгать, тәмле көрәштә рекламадан соң кабаттан шарашыбыз. Бәле сиңа рубрикада әзерләп куйдык. Безнең сиңа биремнәр булачак, яме? Әзер бул. ТМТВ телеканалда тәмле көрәш тапшыру дәвам итә, дуслар. Бездә кунакта бүген җырчы, телевизион алып баручы Эльвира Фазлиева һәм Аида икәү бездә бүген. Так, ярар, шулай булсын. Эльвира, без сиңа әзерләп куйдык бер бирем. Биремнең исеме тотып кара дип әйтергә дә була, тотып бел дип әйтергә дә була. Ну, аты дөресрәктер, тотып бел. Без синең күзеңне бәйләп тормыйбыз. Менә бу йоклаганда күзгә куя торган. Нәрсәне? Куясында, аннан соң инде, анда бер савытта әйберләр куячакбыз төрле. Мәсәлән, помидор син тотып карыйсың, карамыйча. Тымнан карамыйча бу әйтеп. Иснәп карасаң буламсың? Юк, тотып карарга кирәк бу. Иснәп бел дигән тапшыру түгел, тотып бел дигән. Син тотып карыйсың да, әйтәсең. Так, бу помидор, монсы йомырка, монсы тире күсе. Кас. Кас. Бу кас булса син тишләячәк, аңлаячаксың. Әзерме? Әзер булсаң, әйдә башта күзеңә ки. Кияле күзеңә. Булыр микән?
Андый берне кулланасың ул Булдырырбыз. самолетларда, йоклаганда. Юк, мен булай да рәхәтләнеп йоклап китәм. Трамвайда баскан килеш йоклагасыңмы? Трамвайда йөргәнем юк инде күптән. Яхшы, демәк, биремне башлыйбыз. Я, Эльвира, менә беренче тәлинкәне тот. Менә эчендә әйберне. 2 кулым белән тотсаң да була, берсе белән тотсаң да була. Нәрсә икән бу? Исе юкмы? Моның исе юк. Сейчас сразу әйтим, исе юк. Бу ниндидер кипкән үләнгә охшаган. Әйе, кипкән үләннәр дә бармы? Дөрес. Һәм без Шешкә? Шей юк. Шешкәсе дә бар. Менә шей, шешкәле шей. Без сиңа моны күрсәтеп тормыйбыз, аннан соң карарсың, яме? Ярый. Так, монда сәллә калсын. Шешкәле шей булды бу. Дөрес. Кара шей, шешкәләр белән. Так. Күзеңне йом да тот, менә тагын бер бар. Алар тишиләр, яме? Куркытмады. Тере. Бу гөмбә. Мин уйлаган син моны әйтерсең дип. Акам тәкәм дип. Бу шунап та гөмбә, нинди гөмбә? Шампиньон белек. Маринованный. Маринованный. Маринованный гөмбәләр бу. Әйтәм җуеш. Җуеш менә шуны. Булды дөрес, монысы да дөрес. 1 балл. Так, Эльвира менә алдагысы. Әйдә. Так, тот. Тотып кара, тотып бел. Манный. Бигүк манный түгел, охшаган булса да. Менә кырый-кырыйнан тотып кара. Туз. Юк, туз аны менә монда иррәкләре бар. Ага. Моны беләсеңме кая кулланалар? Мәсәлән, котлетләр кыздырганда кулланалар аны. Котлетләр. Сухари, да? Әйе, нинди? Панир. Панировка. Менә. Панировочный сухари дип атала. Әйе, менә шуның өчен панировка өчен сухарилар. Я, соңгысы. Эзләп табасам менә тәлинкәдә. Курыкма, тешләми. Тешләми, ләкин. Сарымсакка охшаган. Бинго! Булды, ачтан да була күзләреңне. Так. Ашырга да мөмкинсең. Рәхмәт. Шаяртам, ярар. Безнең инде хәзер тапшыру ахырына якынлаша, безнең монда бөтен нәрсә пешеп чыкты. Диярлек шулай бит хәзер безнең моны блендер белән. Шылтыр-пылтыр итәсе калды. Шылтыр-пылтыр дигән сүзне беләсеңме? Беләм. Аннан соң менә сөт өстен салабыз. Тавыкны юк. Тавык итен без аерым алабыз, яме? Тавык итен аерым алабыз. Әйдә шулай. Аны монда турарга да мөмкин. Без аны калдырмабыз анда. Әйдә бу эшебез хәзер үк. Без гомумән уйлап та җәмәгать, без башта гимбәләрне исендә салмаган ик, анасын барысына салырга да булды. Ого. Так. Белмим. Әйдә мисла булышан бүлкә. Монда мин күбрәк эшләдем буга инде сиңа караганда. Теге җиңсәң дә таба минеке булачак. Әгәр дә андый моды дөрес булып чыкса. Кунакка килерсең. Ашарга пешерерсең. Шакырырсың, бөтен коллектив белән килербез. Теге в гостях дигән бар бит тапшыру шундый. Әйе. Эльвира да кунакта дигән яңа тапшыру булды. Хәзер туры инде әзер. Юк, әзерәгән турыбызмы? Юк, миңа кыса кирәк түгел. Яра, әйтә 2-3 сүз белән генә. Менә яра калдырып торабыз моны читкәме? Эльвира менә шуны торсын. Иҗади планнар яраме. Нәрсә эшләмәкче буласың? Хәзер киләчәктә. Син бу эшне дәвам итәсеңме? Җырларыңны, җырлавыңны. Син бит менә зур сәхнәгә дә чыктың инде. Монда зур. Танылган популяр җырчылар белән дә бергә чыгыш ясадың. Ничек ул халыкка җырлау рәхәтме? Рәхәт. Шулай якын җылы итеп алганнарына өчен бик рәхмәтлемен. Миңа ничектер күңелгә шулай якын булды, яшады. Димәк, синеке. Шулай булсын инде. Мин яңа җырлар яздырырга булсын. Клиплар төшерергә язсын, әйе. Һәм инде җырларында синең киләчәктә күңелле ноталарда барлыкка килсен инде, яме якты төсләргә бай булсын. Амин, шулай булсын. Үткәнне кайтарып булмый, менә чынлап та кайтарып булмый. Хәзер яшәргә кирәк. Киләчәкне уйлап, алга. Шулай бит. Барысы да яхшы булсын синең тормышыңда. Дигән теләктә без синең кулыңа блендер тоттырабыз хәзер. Һәм блендерен эшли беләсеңдер дип уйлыйм. Кайнаган килештә эшләп була аны. Набайттыра бездә хәзер. Моны җәмәгать мин эшләмәячәк, мен үзенә әйтеп торам. Менә шулай иттереп, әкрен генә барысында эшлисең дә һәм безнең крем аш әзер булачак.
Шулай дип, дуслар, Эльвира пешергән ашка дегустациясы вакыт килеп җитте. Без инде бөтен пешкән бөтен нәрсәне монда блендер аша чыгардык. Бердән-бер итне генә турап тормадык. Итне аерым ашый алабыз. Ансы бар. Мисал күрсәтергә тиеш бит инде. Эльвира пешергән дисең. Тута. Мисал күрсәтергә тиеш бит инде. Безгә тамашачы юллады бит инде ул рецептны. Син әзерме карага? Бәлки ул әйбер түгелдер. Бүген башка нәрсәдер монда. 1 2 3. Мен ышанам. Дөрес. Почти. Монда без яфракны дөресәгә үләнне генә. Монда турап куйганнар, ә без турамыйча куйдык. Булай матуррак. Мен турый башлаган. Булай хәтта матуррак. Так, башта туктап, башта мин мен сиңа зур кашык булсын әле. Так, мин үзем кашык карыйм. Сиңа не обязательно. Бисмилlah. Беркем ашарлык Син исән түгелдер. калсын, мин дә ашар. Тәмам. Битне яратам бу. Тузы да җиткән. Монда ипи генә җитмәй. Ипи булса, әйме менә монда күрәсеңме? Гринкелары бар. Бу мен искиш бар. Так, Эльвира. Син молодец. Афарин. Һәм инде бүгенге тапшыруның җиңүчесе мин түгел. Бүгенге тапшыруның җиңүчесе син башасың, Эльвира, мин өчен күңелдән котлыйм. Һәм тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмар металл савыт заводы нан әлегә Кукмар атабасы сиңа хезмәт итсен. Рәхмәт булыр. Карап торыр өчен түгел, матурлык өчен түгел, матур булса да, ул мәмләсме сыйфатлы менә шәһәр хуҗабикәләре, алар бик теге бик җурга яратмыйлар. Шулай бит. Бу бик тиз җуыла. Маңа май әзгенә тамызасың, монда әзгенә май тамызасың. Моны майсыз да хәтта пешерергә кыздырырга була бу табаларда. Һәрбер Кукмара табаларын сайлаганда астына карама Кукмара дигән менә шундый логотип булыр тиеш. Кукмара дип язылган булса, димәк бу дөрес, чын, оригинал таба. Яисә кастрюля, яисә казан. Тот. Масы синеке. Рәхмәт. Чын күңелдән котлыйбыз. Юк, рәхмәт килгәнең өчен. Килгән өчен рәхмәт. Киләчәктә дә очрашырга, күрешергә Ходай насыйп итсен. Сынауларың инде әйткәнемчә артта калсын. Киләчәктә сине күңелле көннәр генә, күңелле вакыйгалар гына көтсен. Рәхмәт. Яме. Тамашачыларга теләкләрең булса, син 1 2 3 сүз әйтә аласың. Әтиәнең янында кемнәргәдер туганнарга сәлам юллый аласың. Сәлам. Әлмәт сәлам дип. Әлбәт сәлам. Бүгенге көндә нәрсә инде ул теләкләр? Бик актуаль сәламәтлек. Чынлап та сәламәтлек. Үзегезне саклагыз. Исән сау булыгыз, кайгы хәсрәт күрмәгез, бәхетле булыгыз, матур яшәгез. Һәм инде әйтәм, Эльвираның телевидениедә алып бара торган сюжетларына эләкмәгез. Алла сакласын. Шулай бит. Шулай. Булды, менә безнең сюжетка, безнең тапшырыгына эләгергә ясын. Я җәмәгать, саубуллашабыз, тәмле яшик, тәмле ашыйк, һәм инде тәмле көрәшне хәйратна сайын ТМ ТВ телеканалда күзәтеп барыйк. Ашларыгыз тәмле булсын. Сау булыгыз. Сау булыгыз.